Жаңалықтар вақты өз ішін башлап жіберді. Студияда Алсун Иреева, исәмісіз. 9 июльде ел сайын өткеріле тұрған нефть саммиті болды. Ұлттатнефть компаниясының Юнус жеке сәлеметлендіру лагері базасында Россия Федерациясы энергетика министрі орынбасары Павел Сорокин отнашында уза. Нефть саммитында һәм халықара яшьләр форумының хакатонын эшләтеп җибәрде, безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Бүгін Юнус балалар лагерінде нефтяной саммит уза. Мында республикабыз президенті Рүстем Нурғалиулы Минниханов һәм Татнефть компаниясы генераль директоры Наил Өлфәтулы Маганов катнаша. 2019 елда нефть саммиты халыкара статуска ия булды. Быел ул шулай ук Hackathon Oil Tech Challenge 2021 икенче халыкара нефть-газ яшьләр форумы белән бер мәйданчыкта оештырылды. Саммитта катнашучылар алдынгы нефть технологияләре күргәзмәсе белән таныштылар. Татнефть глобаль климатик көн тәртибе кысаларында Татнефть төркеменең гамәли гамәлләрен, компаниянең яңартыла торган энергия чыганаклары өлкәсендәге проектларын, шулай ук ресурсларны җаваплы куллану аша циркуляр икътисадка күчү темасын тәкъдим итте. Чараның пленар өлеше тәмамлангач, икенче халыкара нефть-газ яшьләр форумы кысаларында хакатон эшләтеп җибәрелде. Рустам Минниханов Татарстан Республикасы президенты һәм Татнефть директорлар советы рәисе билгеләп үтте. Татнефть нефть компаниясы буларак аның эшчәнлегеннән углерод калдыгы минималь булсын өчен барысында эшли. Моның өчен дә күп эш башкарылды. Компания үз локацияләре дәрәҗәсендә генә эшләми. Мәктәпләр, яшьләр өчен күп нәрсә эшләнә. Хакатон белән бу форумда күп яңа идеялар бирәчәк. Наил Маганов Татнефть компаниясы генераль директоры безнең нефть саммиты һәм яшьләр форумы профессиональ компетенцияларны киңәйтергә, файдалы коммуникациялар төзергә һәм яңа белемнәр алырга мөмкинлек бирүче мәйданчыклар ул. Талантлы һәм амбициоз яшьләрнең беренче чиратта шәхси инициативалылыгы һәм нәтиҗәлелеге конкурент өстенлекләре булырга тиеш диде. Компетентный кадрлар үстерү өчен бүгенге форумны уздырабыз. Бу чараны оештырган Татнефть компаниясына бик зур рәхмәтне әйтәсе килә. Безгә яшь специалистларга шундый бик зур площадка бирелде, үзеңне күрсәтергә, үзеңне сынап карарга. Лина Хасаншина, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә мәгариф темасына Әлмәт Толк конференциясе узды. Конференцияда Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте корпоратив университеты җитәкчесе Ольга Цыгина, физика укытучысы һәм Мәскәү шәһәренең ел укытучысы конкурсы финалисты Андрей Белышев, кино һәм театр актрисасы Лариса Баранова, режиссер, сценарист, продюсер Тимур Бекмамбетов, педагогика фәннәре кандидаты Ришат Валитов, филология фәннәре кандидаты Мәскәү дәүләт педагогия университеты доценты Сергей Савинич үзләренең белемнәре белән бүлеште. Спикерлар презентация, интонация, юмор аша укыту, тәрбияләү темасына үз фикерләрен җиткерде һәм белемнәре, күзәтүләре белән бүлеште. Сергей Савинич классификацияләнмәгән нәрсәне баш мие үзләштерә алмый ди. Әгәр дә билгеле бер системага кертелмәсә, әгәр безнең дөнья картинасына туры килмәсә, без бу мәгълүматны үзләштерә алмыйбыз, баш мие кабул итми һәм бер яктан керә, икенчесеннән чыгып китә. Безнең укучылар белән дә шул ук хәл. Без һәр вакыт укучыларыбызның башларына белем сеңдереп, моны билгеле бер алгоритм буенча эшләргә тырышабыз. Ягъни без билгеле бер шаблоннардан, уку модельләреннән файдаланабыз ди ул. Савинич сүзләренчә, шаблон буенча башкарылган тәрбияләү балаларга үзләрен күрсәтергә мөмкинлек бирмәвен дә билгели. Лариса Баранова 18 ел педагогия стажы булган кеше кино һәм театр актрисасы буларак ораторлык осталыгы буенча киңәшләр бирде һәм диафрагма белән суларга өйрәнергә кирәклеге турында искәртте. Әгәр улы кешенең тавышы баланыкы кебек яки югары тавыш икән, димәк кеше бәләкәй чакта аның нигә соравына җавап бирмәгәннәр һәм шулай итеп зурлар баланың сөйләм аппаратын томалаган. Шулай ук тәнәфестә бала кычкырып, йөгереп кермәсә, тавыш кысыла. Ә кеше алай тумый, туганда һәркем кычкырыш, яхшы сөйләм белән туа. Ә зурлар тора бара аны томалый. Бала тавышын деформацияләп, әнисенең баш миенә тәэсир итә һәм әнисе аңа җавап бирә. Шулай кеше миенә тәэсир итә алуын белгәндә, шундый тавышлы кала да ул. Башта миңа лекция укырга диделәр. Аны мин яратам. Аннан кая барам икәнне әйттеләр. Мин теләсә кая да барам дидем. Шәһәргә килгәч, аның нинди икәнен күргәч, миңа бик ошады. Шәһәрегез бик матур, чиста, белемгә һәм коммуникациягә омтылучы, урамда итәгатьле кешеле. Шундый ук шәп булып калыгыз, алга таба үзегез турында җырлар булсын дип соклануын белдерде. Әлмәт шәһәре һәм халкы белән соклануын режиссер Тимур Бекмамбетов та яшерми. Үзе дә Әлмәт кебек Уралдагы бәләкәй Гурьев шәһәрендә туган. Әлмәт турында фильм төшерсәм, кешеләр турында булыр иде ди. Ялки фильмдагы бер өлеше Баулуда төшерелгән билгеләп үтте. Яраткан фильмы Мимино икән.
Знаете, я здесь был... 2 ел элек булган идем, үзәк урамыгыз яңартыла башлаган чакта. Хәзер карыйм, бик матур чыккан, перспективалы яшьләр өчен мөмкинлекләр тудырылган. Лина Хасаншина, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Урам театры шиксез күк җыелмасы астында театр. Әлеге спектакльләрне сез Каракүз фестивале кысаларында Урам театрлары фестивале программасына карый аласыз. Булар барысы да Татнефть Хәйрия фонды һәм Россия Федерациясе президент грантлары фонды ярдәме белән башкарыла. Бүген Урам театрлары фестивале һәм аның киләчәге темасына Урам театрлары матбугат конференциясе узды. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Бүген инженерлык лицейында Урам театрлары матбугат конференциясе узды. Биредә Россиядә Урам театрлары проблемалар турында фикер алыштылар. Конечно, очень много, но первый вопрос, который нам нужно... Безгә хәл итәргә кирәк булган беренче мәсьәлә беренче чиратта үз-үзеңне урамда җәмәгать киңлекләре сәнгате белән шөгыльләнүче кешеләр буларак билгеләргә өйрәнергә. Икенчедән, максатларыбыз һәм бурычларыбызны, кем бар икәнебезне аңларга кирәк. Фестивальгә Идел буе һәм илнең үзәк төбәгендәге 16 театрдан 180 урам артисты килде. География Әлмәт, Казан, Уфа, Пермь, Самара, Ростов-на-Дону, Мәскәү, Санкт-Петербург шәһәрләрен кулачлый. Мы знакомимся и сегодня... Без күп, без берләшәбез, танышабыз һәм бүген мин яңа йөзләр күрүемә бик шат. Әлмәттә шулай җыела алуыбызга шат. Чөнки Татарстанда Урам театрлары фестивале нәкъ менә биредән, Әлмәттән башланды. Һәм минемчә, безнең киләчәгебез бик өметле. Бүген белем бирү программасы белән башланды. Бу чараның спикерлары Артур Гукасян һәм Олег Скотников, продюсерлар, режиссерлар һәм актерлар өчен ясалган программа. Тут царит такая невероятная... Биредә танышның шундый көчле энергетикасы хөкем сөрә. Һәркем үз театрыңны ничек алга этәрергә кирәк, моның өчен нәрсә эшләргә кирәк дигән киңәшләр сорый ала, барлык туган сорауларына җавап эзли ала. Очень приятно, что нас пригласили. Безне чакыруларына без бик шат, без чыгыш ясавыбызга да шатланабыз. Мондый бәйрәмнәр оештырылуы бик әйбәт. Без оештыручыларга бик рәхмәтле, чөнки бу гаять зур мәдәни вакыйга. Бу Каракүз Әлмәт фест фестивалендә сез карнаваль, сәяхәт, спектакльләр, фантастик образлар карый аласыз. Булар барысы да сезгә Урам театрының чиксез дөньясына чумарга һәм төрле хис кичерешләр алырга мөмкинлек бирәчәк. Асунуриева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт шәһәре 4 көнгә бәйрәм һәм күңел ачу мәйданына әйләнде. Танылган төркемнәрнең концертлары, гаилә фестивальләре, күргәзмәләр, рәсем яки шүлмәк ясау буенча мастер-класслар, кыңгырау шыңнары булар барысы Каракүз фест фестивале кысаларында шәһәр халкына һәм кунакларына тәкъдим ителүче чаралар. Хәбәрчебез Алсу Әмирова шәһәр пляжында узган шундый чараларның берсендә булды. Шәһәр пляжы бөтен гаилә өчен уен зонасына әверелде. Кызганычка каршы, бүгенге көндә замана балалары социаль челтәрләр һәм төрле гаджетлар белән мавыга. Фестивальнең оештыручыларының максаты балаларга буш вакытларында ничек итеп күңелле һәм кызыклы итеп уеннар уйнап булганлыкны күрсәтү иде. Балалар бикләп скакалка белән сикерү буенча турнирларда катнаштылар. Шәһәрле уеннарны уйнадылар. Өстәл уеннарын яратучылар шахмат ярышларында көч сынашты. Монда шулай совет уен автоматлары, диңгез сугышы, снайпер һәм башкаларны күргә мөмкин иде. 2000 елгы уен зонасында Дэнди һәм Сега приставкалар күрсәтелгән иде. Яшьле фитнес проекты әлеге гаилә фестивалендә катнашты. Без Каракүздә оештыручы да, соорганизаторы. Бүген безнең балалар өчен тренировка булды. Иртәгә дә безнең балалар өчен брейк-данс тренировка булачак. Һәм суббота көне безнең зумба булачак, воскресенье көне пилатес монда булачак пляжда. Балалар өчен тренировкаларга без инде балаларны көтәбез. Олар өчен тренировкаларда без оларны көтәбез. Татнефть компаниясенә рәхмәт әйтәсе килә. Шундый зур фестиваль оештырганын өчен. Исегезгә төшерәбез, Каракүз фест фестивале Әлмәт шәһәрендә 11 июльгә кадәр эшләячәк. Бу бәйрәм Татнефть җәмгыяте ярдәме белән тормышка ашырыла. Фестиваль чараларының тулы программасын karakuz.ru сайтында карарга мөмкин. Алсу Әмиров, Дамир Кырбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Каракүз фест фестивале кысаларында шәһәр пляжында симфоник оркестр чыгышы булды. Алар башкаруында танылган Совет кино-рок төркеменең җырлары яңгырады. Әлеге концерт турында алдагы минутларда Алсу Әмирова сөйли. Барлык буыннарның яраткан киләре, кино, Совет рок төркеме җырлары турында шулай дип әйтергә була.
Симфоник кино концерты Рус-рок тарихында аналыклар булмаган проект. Легендар төркемнең яраткан көйләр Татарстан Республикасы Дәүләт симфоник оркестрының классик башкаруда бөтен Нефть башкаласына шәһәр пляжы сәхнәсеннән яңгырады. Проектның продюсеры Виктор Сойның улы Александр Сой. Ул үзе дә шулай бу концертта катнашты. Бу факт симфоник кино проектының уникальлеген тагын бер катраслый. Яраткан җырларның оркестр версияләре заманча композитор Игорь Вдовин тарафыннан язылган. Бөтен концертны гитарда уйнаучы Юрий Каспарян булды. Ул кино төркеменең легендар гитарачысы. Сәхнәдән бары җырларның көйләре генә яңгыраса да, халык кино төркеме җырларын яттан җырлады. Кино төркеменең җырлары беркайчан да онытылмый. Я изобразила Виктора. Рәсемдә мин СССРның яраткан башкаручысы Виктор Сойны сурәтләдем. Аның иҗаты белән илһамланам, аны бик кеше дип саныйм. Миңа аның иҗаты ошый, аның коллективы ошый. Мин бу рәсемне аның гитаристына бирәсем килә. Ул шулай ук элек кино төркемендә уйнаган. Әлеге уникаль концерт Татнефть хәйрия фонды тарафыннан оештырылды. Нефтьчәр башкаласында яшәүчеләрне, шәһәр халкы һәм кунакларның алкышларына күмелгән җыр тавышлары симфоник кино концерт тәмамланганнан соң да бик озак яңгырады. Бу концерт бик ошый, Цойны бик нык яратам, тыңнарга. В исполнении, симфоническом исполнении это очень даже прекрасно звучит. Ну, Цой жив, как говорится. Алсу Амирова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда физик мөмкинлекләре шикле балалар өчен тантаналы чаралар уздырылды. Бәйрәмдә Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шәйдуллин һәм Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте генераль директор урынбасары Азат Ягафаров та катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы сюжетта. Изгелек җирдә ятмый диләр. Чыннан да Азнакайда бүген изге олы эш эшләнә. Бүген мөмкинлекләре шикле балалар өчен Азнакайда кече сабан туй уздырыла. Сабан туйга шул хәтле күп халык җыелган. Барысының да күңелләре көр, кәефләре күтәренке. Һәм инде әлбәттә паркта, менә бу Ишкәев паркында бүген һәм иртәгә бәйрәм хөрмәтенә аттракционнар бушлай эшләячәк. Шәһәрнең Ишкәев исемендәге ял паркында уздырылган чара җыр-моңга, уен бәйгеләргә бай булды. Биредә шулай ук төрле мастер-класслар оештырылды. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин әлеге сабан туйны үткәрүдә зур ярдәм күрсәткән өчен Татнефть җәмгыяте җитәкчелегенә, район предприятие оешмаларына, эшмәкәрләргә зур рәхмәт сүзләре җиткерде. Барыбыз да шул балалар дип яшибез, балалар исән-сау булсыннар дип тырышабыз. Алар безнең балалар. Шуңа күрә инде без аларга һәрвакыт ярдәм итәргә тиеш. Бер көнне генә түгел, ел буенча, ел дәврендә ярдәм итәргә без тырышабыз. Безнең җитәкчеләребез дә, депутатларыбыз да ярдәм итә. Иләренә баралар, бәйрәм белән котлыйлар. Шулай лечениягә, реабилитациягә ярдәм итеп торалар. Ул бит тормышта төрле хәлләр килеп чыгып тора. Шуңа күрә безнең бурыч шундый кешеләргә ярдәм итәргә. Балаларга, олыларга, алар бездән ярдәм көтәләр. Һәм инде без аны ярдәм итәргә тырышабыз. Татнефть җәмгыяте генераль директоры урынбасары Азат Ягафаров шулай ук сабан туй халкын бәйрәм белән тәбрикләде. Үзем дә Азнакайда туып үстем, туган як белән элемтәне өзмәдем. Кайткан саен биредәге яңарышларга сокланам. Халык өчен уңай яшәү шартлары тудырыла. Социаль мәсьәләләр Татнефть җәмгыятенең дә игътибар үзәгендә, диде Азат Ягафаров. Проводим этот праздник и я Без бүген изге эш башкарабыз һәм мин зур канәгатьләнү кичерәм. Олы эшчәнлек өчен беренче чиратта район җитәкчелегенә зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Мондый чаралар бар җирдә дә уздырылмый. Татнефть мондый социаль программалардан читтә калмый. Без бик теләп ярдәм итәбез. Алга таба да халыкка ярдәм итү йөзеннән башкарылган эшләргә Татнефть компаниясыннан ярдәм булачак. Бәйрәмдә үзенчәлекле балаларга мөмкинлеге шикле гражданнарга бүләкләр тапшырылды. Бушлай туклану оештырылды. Балалар өчен аттракционнар бушлай эшләде. Кече сабан туй бик күңелле узды. Район җирлегендә мөмкинлекләре шикле балалар өчен аларның яшәү рәвешен яхшырту өчен күп эшләр башкарыла. Чатыртау арена спорт сараенда уздырылган тантаналы чара моның ачык дәлиле. Биредә Татнефть компаниясының ярдәме белән интерактив бүлмә ачылды. Чарада шулай ук Мәскәүдән килгән кунак якташыбыз Татнефть гаммави җәмгыятенең генераль директоры урынбасары Азат Ягафаров та булды. Әлеге иҗтимагый проект безнең заман инициатив группасы тарафыннан тормышка ашырыла. Бу изге эштә илебезнең төрле почмакларыннан гади гражданнардан алып юридик затларына кадәр катнаштылар. Һәркем булдыра алган кадәр матди ярдәм күрсәтте.
Район башлыгы Марсель Шайдуллин Татнефть җәмгыяте ветераннарыбызга, мөмкинлеге чикле балаларга тренажер комплексы бүләк иткән иде инде дип ассызыклады. Инде менә бу интерактив бүлмә балалар өчен дә, әти-әниләр өчен дә өстәмә мөмкинлек бирә дип билгеләп узды. Татнефть гамәви җәмгыяте мөмкинлекләре чикле гражданнарның проблемаларына зур игътибар бирә. Киләчәктә дә бу эш дәвам итәр. Азнакайда тагын да күбрәк мөмкинлекләр туар дип белдерде Азат Фердинандович. Интерактив бүлмәгә килгәндә биредә балаларга шөгыльләнү өчен җиһазлар җитәрлек. Якты һәм зауыклы бүлмәнең идәне җылытыла, һава зарарсызландыргыч урнаштырылган. Бирегә балалар график нигезендә йөриячәк. Алар белән махсус өйрәнгән инструкторлар шөгыльләнәчәк дип белдерде проектның инициаторы Лейсән Вахапова. Интерактив бүлмәдә балалар моторика үстерү, акыл үсеше буенча шөгыльләнәчәкләр. Биредә үзенчәлекле балалар һәм аларның әти-әниләре ял итеп уңай тәэсирләр алып чыгарлар дип ышанабыз. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда иң яхшы чыгарылыш укучыларына медальләр тапшырылды. Әлеге чарада район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм Татнефть Ачык акционерлык җәмгыяте генераль директоры орынбасары Азат Ягъфаров та катнашты. Бүген Азнакай шәһәренең мәдәни үзәгендә чыгарылыш сыйныф укучыларына медальләр тапшыру тантанасы булды. Азнакай районыннан барлыгы 47 медалист чыкты. Тантаналы чара шәһәрнең мәдәни үзәгендә узды. Бирегә районның иң актив, уңган, иң яхшы укыган чыгарылыш укучылары һәм аларның укытучылары җыйналды. Хотелось бы поблагодарить. Бүген безнең балаларга кызыл аттестатлар тапшырыла. Шул уңайдан зур хезмәтләре, ярдәмнәре өчен мәгариф идарәсенә, укытучылары коллективына зур рәхмәтемне җиткерәм. Район җитәкчесе барлык укучыларны, укытучыларны, әти-әниләрне матур бәйрәм белән тәбрикләде. Сез иң яхшы күрсәткечләргә ирештегез. Сез безнең горурлыгыбыз, безнең киләчәгебез һәм өметебез, диде район башлыгы. Иң яхшы уку йортларында белем алып, районыбызның икътисадын күтәрергә кайтырсыз дип көтеп калабыз, диде. Быел район мәктәпләрен 269 укучы тәмамлады. Шуларның 47-се бүген кызыл аттестат һәм медаль алды. Район буенча 4 укучы бердәм дәүләт имтиханнарын 100 балга язган. Бу бик зур күрсәткеч. Азат Ягъфаров барлык чыгарылыш сыйныф укучыларын уку елын уңышлы тәмамлау белән котлады. Сезнең якты йөзегезне, янып торган күзләрегезне күрү минем өчен бик рәхәт. Сез бүген медалистлар. Югары уку йортларына керү өчен сезнең мөмкинлек һәм перспективалар зур, диде Мәскәү кунагы. Алдагы озын юлларда уңышлар теләде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык бәйрәме Россиядә һәм шул исәптән Татарстанда 2009 елдан билгеләп үтелә. Шул уңайдан Бөгелмәдә күп бала тәрбияләүче гаиләне медицина һәм мәдәният өлкәсендә озак еллар хезмәт куйган династияләрне тәбрикләделәр. Тулырак алдагы сюжетта. Елена белән Альберт Гәрәевләр гаилә корганына быел 44 ел тула. Елена Рудольфовна яшьтән шәфкать туташы булырга теләсә дә гомерен педагогикага багышлый. Ә Альберт Хабибович 45 ел дәвамында халыкка медицина өлкәсендә хезмәт куя. Аларны олуг бәйрәмнәре белән коллегалары да котлый. С Альберт Хабибовичем работаем уже на протяжении 12 лет. Альберт Хабибович белән без 12 ел эшлибез. Ул хәзер дә кешеләрнең сәламәтлеге өчен җаваплы кеше, эшен дәвам итә. Аңа тәҗрибә сорап та, дусларча киңәш сорап та мөрәҗәгать итәргә мөмкин. За опытом есть на что равняться. Тирән мәгънәгә ия гаилә төшенчәсен ират һәм хатын-кыз мөнәсәбәтләренә генә кайтарып калдырырга ярамый. Дөньяга карашлары төрле булып та, уй кичерешләре, шатлык борчулары уртак булган. Бер-берсен үзара хөрмәт иткән кешеләр гаилә булып берләшә. Бу сүзләр Диләрә белән Владислав Мурзакаевлар гаиләсе турында. Алар күп балалы гаиләләр рәтендә 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Владислав техник фәннәр кандидаты, ел инженеры бәйгесе җиңүчесе, Диләрә һөнәре буенча икътисадчы. Гаилә алар өчен бар әйбернең нигезе булып тора. Заботиться, охранять. Минем өчен гаилә ул кайгырту эше. Гаилә минем тылым булып тора. Киләчәк үсеш өчен терәк тә. Двигатель для дальнейшего развития. Гаилә минем өчен җылы, тәмле аш булган урын. Хатын-кызның эше шул бит инде. Балалар күзләрендә шатлык күрсәң, син бәхетле кеше. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне җәмгыять өчен бик зур әһәмияткә ия. Моны Бөгелмә муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Ольга Плеханова да ассызыклап китте һәм чарага җыелган бар гаиләләрне бәйрәм белән котлады. Это, конечно, любовь. Гаилә ул һәркем өчен сыену урыны. Һәркем өчен гаилә ул мәхәббәт
Әлбәттә, ана һәм ата мәхәббәте. Сезгә иң ныклы сәламәтлек, тату гаилә һәм күп бәхетләр телим. Много счастья. Бәйрәмнең тарихы еракка китсә дә, җәмгыятьтә ул бик популяр. Иң әһәмиятлесе әлеге истәлекле көн дини бәйрәм буларак түгел, ә илдәге гаилә институты системасын ныгыту кыйммәтләренә карата яшь буенда хөрмәт, ихтирам уяту максатыннан билгеләп үтелә. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. Вакланган шикләвек, джем һәм конфитюр. Буларның барысында блендер кебек ярдәмче ярдәмендә санаулы минутларда ясап була. Бу прибор белән хуҗабикәләр күптән таныш. Бүгенге көнкүрештә аны бөтенләй алыштырып булмый диярлек. Ничек файдаларга икәнен барысы да беләләр. Тик әлеге прибор белән кулланганда фаҗигале нәтиҗәләрдә килеп чыгу турында уйламыйбыз. Блендер белән дөрес эш итмәү имгәнүгә китерергә мөмкин икән турында без еш кына уйламыйбыз да. Екатеринаның да шулай була. Әлеге очракны ул һаман тетрәнеп искә ала. Решила порадовать себя. Гаиләне сөендерергә, эремчек пирога әзерләргә булдым. Эш ахырына якынлаша иде. Приборда калган калдыкларны кайзлап ала башладым һәм ялгыш кабызу төймәсенә бастым. Аның пычагы әйләнүенә 2 бармагым эләкте. Инде шактый вакыт узса да, бармаклары бүгенге көнгә кадәр тулайым сизми. Алган тәҗрибәсе турында искәртү буларак шрамнар калган. Екатеринага профессиональ медицина ярдәме кирәк булмый, ә менә Иринаның алай түгел, аның ярасы тирәнрәк була. Хәзер ул бу вакыйганы елмаеп искә ала һәм гадәти көнкүреш очрагы дип атый. Ул көнне чираттагы тапкыр прибор туктап кала һәм хуҗабикә аны челтәрдән сүндерми генә пычак ярдәмендә төзәтергә була. Засунула туда. Бармагым белән пычакны төзәтергә уйладым һәм ул бетерелде. Әлбәттә, тирән яралар. Мин үзем дә моның ничек булганын аңламадым. Күрәсең, минем шок хәлем бераз булгандыр. Аннары тынычлангач, травмпунктка киттем. Әлегә кадәр бармагым белән начар сизәм, эш эшли алмыйм. Коткарышлар кисәтә. Блендер, миксер һәм башка җайланмалар детальләрен кулдан чистартуга яки насадкаларны алыштыруга керешер алдыннан аның розеткадан чыккан булуын тикшерергә кирәк. Бытового травматизма, который летом у нас встречается наиболее часто. Көнкүреш травмасы аеруча җәен еш очрый. Безгә мөрәҗәгать итүчеләрнең 80-90% көнкүреш травматизм. Тәүлегенә 3-4 очрак, төрле дәрәҗәдә яралар була. Бу җәрәхәтләрнең күбесе игътибарсызлыктан барлыкка килә. Нәкъ менә сезнең белән берни дә булмас дип уйларга кирәкми. Уяулык һәм игътибарлылык һәр вакыт булырга тиеш. Алсу Нуриева, Айдар Кәбиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.